Вождь. Созидатель. Добрый. Великий. Умный человек. Ответственный. Гигант. Первый. Величайший человек. Супер, классный. Бабай. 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 Каяш. Сильный, могущественный человек, который сделал для нас многое. Привнес в Республику Татарстан, наверное, уважение к нашему народу. Әлбәттә, беренчедән татар телен яклаганы һәм саклаганы өчен, икенчедән безнең тарихи мирасыбызны саклаганы өчен, чөнки ЮНЕСКО нәкъ менә ул булган чакта, ул эшләгән дәвердә барлыкка килә. Честный, порядочный. Когда ему было 29 лет, он получил орден Ленина. Знаете об этом? Минем дусларым гел киләйделәр. Мин Минтимер Шарифович Шаймиевка Киевгә чыгам дип биргәннәр. Ул безнең республикабыз өчен бик күп эшләр эшләде. От него исходит ум, честь и свобода нашей республики, то есть слава нашей республики. Он близок к народу был, близок к народу, понимал, чем мы живем, как мы живем, и наши проблемы хорошо понимал. Виктор Ахметов. Biz аны яратабыз. Шу кадәрле дөньяны бүтән Татарстанны алып барганы өчен бик зур рәхмәт. Аны туган көне белән үзем күңелемдән кайнар котлыйм. Долгих лет жизни, 89 лет – это прекрасный возраст, до 100 лет дожить, и чтобы все в жизни было хорошо. Минтимер Шарипович, живите долго и счастливо. Благодаря вам я горжусь, что я живу и работаю в Татарстане. Сезне туган көнегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Эшегездә уңышлар, тормышыгызда гаилә бәхете, балаларыгызның игелеген телибез. Счастья, здоровья и всего самого наилучшего. С днем рождения!